Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Өйгә табиб чакыртып, хастаханәгә шалтыратып булмый. Шәһәр поликлиникалары көн сайын күпме шалтырату кабул итә. Яшүсмерләр һәм яшь профессионаллар. Татарстанның 17 шәһәрендә яшь профессионаллар WorldSkills Russia региональ чемпионатының беренче этабы старт алды. Юл хаталарны кичерми. Яшь инспекторлар шәһәр урамнарына чыгып, өлкәннәргә юлларда куркынычсызлык кагыйдәләре турында искә төшерделәр. Татарстанда яшәүче тагын 61 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шулда коронавирусның 3 яңа очрагы теркәлде. Соңгы мәгълүматны республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 19 ноябрьгә Татарстан буенча барлыгы 9489 авыру очрагы теркәлде. Аларның 8318 терелгән, 44 узган тәүлектә. Өйгә табиб чакырту гына түгел, хәтта шифаханәгә шалтыратып та булмый. Мондый эчтәлектәге хәбәрләр безнең кайнар элемтәгә көн сайын күпләп килә. Хәзерге вирус авырулары чорында чаллылар шифаханәгә үзләре барырга батырчылык итми. Табиблар да һәр вакыт өйгә барып ярдәм күрсәтә алмый. Шәһәр шифаханәләре көн сайын күпме шалтыратулар кабул итә. Бу хакта алдагы материалда Галия Фәләхиева һәм аның тормыш иптәше өйдә авырып яталар. Шуңа да алар безнең төшү төркеме белән очраша алмады. Шәһәрдәшебезнең температурасы 38,5. 3 көн дәвамында ул өенә табиб чакырта алмаган. Моның сәбәбен аларга гаилә теркәлгән шифаханәнең 38-нче комплекста яшәүчеләргә хезмәт күрсәтмәү белән аңлатканнар. Я уже 3 сутки лежу. Вчера я опять звонила. Я говорю, пожалуйста, говорю, 103. Они говорят, мы не берем, позвоните своему участку. Идите, говорят, своему участковому, где вы закреплены. Они мне сказали, вот сейчас только опять звонят. 38-й комплекс мы не обслуживаем. Идите в 6-й поликлинику. И все. Я говорю, 45 лет я у вас говорю. Я там закреплена. Нет, говорит, мы не обслуживаем. И все. Без булган барлык шифаханәләрдә һәм мөрәҗәгать итүчеләрнең һәм шалтыратулар саны да берничә мәртәбә артуын белдерделәр. Чынлап та шалтыратуларны оператив кабул итү һәм пациентның өенә бару һәр вакытта да мөмкин түгел. Өйләренә табиб чакыртырга теләүче чаллылар үз фикерләре белән уртаклашты. Легко вызвать. Вы сами вызывали? Вызывала. Как быстро к вам приехали? Ну как бы к обеду, наверное, подъехали. С утра вызвала, к обеду подъехали. Для тещи вызывали 3 раза и бесполезно, потому что очень много наплыва, народу. Ну, в общем, кошмар. Люди не справляются уже. Вообще не справляются. Тут я говорю, что не столько надо врачей, а, как говорится, в 2-3 раза больше врачей. А врачи уже, как говорится, пожилые, а другие не хотят идти. Барлык шифаханәләрдә дә шундый ук хәл. 7-нче шифаханәдә генә дә вирус инфекцияләре авырулары чорында шалтыратулар көнгә 4500-гә җитәргә мөмкин. Барлык шалтыратулар да мин АТС аша үтә. Медицина учреждениесе җитәкчелеге сүзләренә буенча кергән шалтыратуга җавап бирмиләр икән, димәк линиядә башка пациент белән сөйләшү бара. Жалобы поступают регулярно. Но мы пытаемся каждому пациенту объяснить и просим пациентов все-таки подойти с пониманием к данной проблеме. То есть, действительно, как я уже сказал в начале, количество обращений увеличились в разы. Мы должны констатировать тот факт, что, конечно, удается не все звонки принять. Но в данном случае у нас организована работа дополнительных кабинетов неотложной экстренной помощи. Галия Фәләхиева әйләнеп кайтсак исә, аларның өйләренә дә табиб килгән. Ләкин ул алар теркәлгән шифаханәдән түгел, аларның комплексына хезмәт күрсәтүче учреждениедан килгән. Белгечләр чаллыларга өйгә табиб чакырырга туры килгән очракта шифаханәләргә яшәү урыны буенча мөрәҗәгать итәргә киңәш итә. Лидия Гатина, Константин Величко, Ленар Султанов, Яңалыклар. Татарстан прокуратурасы республика халкының медицина ярдәменнән файдалану һәм аның сыйфаты, шулай ук дарулар белән тәэмин итү мәсьәләләре буенча мөрәҗәгатьләре белән эшли башлады. Ведомство махсус кайнар элемтә ачты. Анда шулай ук гражданнарга дәүләт ярдәме чараларының тулы күләмдә һәм үз вакытында үтәлүе буенча мөрәҗәгатьләр кабул ителәчәк. Кызыксындырган сорауларны экраннарда күренгән телефоннар буенча бирергә мөмкин. Бигеш халыкара аэропорты расписаниесенә яңа рейс өстәлде. Nordwind авиакомпаниясының Сочига очыш программасы старт алды. Компанияда хәбәр итүләренчә, даими рейсларда багаж ташу нормалары буенча гомуми авырлыгы 20 килограммга кадәр булган чаңгы яки сноуборд җиһазларының бер комплектын бушлай алып була.
Татарстанның 17 шәһәрендә яшь профессионаллар WorldSkills Russia төбәк чемпионатының бірінші этабы старт алды. Республиканың түрлі шәһәрләрендә катнашучылар 117 компетенция буенча ярыша. Әлеге чара Чаллының урта һөнәри белем бирү оешмалары һәм югары уку йортлары мәйданчыкларында да уза. Шуларның берсендә безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Паташов исемдәге техник күлиятта бір юлы бірнеше компетенция буенча ярышлар уза. Шуларның берсе юниорлар арасында сәнәгый робот техникасы. Онда 12-16 яшьлек балалар катнаша. Там есть задания, которые легкие, но их очень много. И их нужно делать быстро-быстро, чтобы успеть на время. Допустим, у нас была сварочная работа, будет еще лазерная резка, и сейчас у нас моделирование. Балаларның физик сәләтен һәм аларның инде булган белемнәрен исәпкә алып, ярышлар программасы өлкәннәрнекеннән аерылып тора. Әмма экспертларның сүзләренә караганда, аларның кайберләре яшь булуларына карамастан, өлкән катнашучылар белән көндәшлек итәргә сәләтле. Дети разные, конечно, бывают, уровень подготовки у детей разный, но в принципе дети понимают, что им нужно сделать, что от них хотят, и они понимают уже, то есть у них основы технологических процессов производственных уже как-то заложены. WorldSkills'ның юниорлар арасында индустриаль робот техникасы һәм башка компетенциялар буенча региональ сойлап алу этабы 3 көн узачак. Җиңүчеләр һәм призерлар 20 ноябрьдә билгеле була. Сойлап алу этабы 18 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Бу вакыт эчендә онда төрле компетенциялар буенча 1800-дән артык конкурсант һәм шул кадәр үк эксперт катнашачак. Лилия Гатина, Константин Величко, Ленар Султанов, Яңалыклар. Яшь инспекторлар шәһәр урамнарына чыктылар. Юл транспорт һәлакәтләре корбаннарын искә алу атнасы кысаларында балалар чираттагы тапкыр өлкәннәргә аларны өйдә көтүләрен һәм юлларның хаталарына кичермәвен искәрттеләр. Лилия Гатина теманы дәвам итә. Здравствуйте, мы юные инспекторы дорожного движения. 30-нчы мәктәпнең юл хәрәкәте инспекторлары яшь отряды шәһәр урамнарына чыкты. Листовкалар, яктылыкны кире кайтаручы элементлар, булар барысы да юл хәрәкәте кагыйдәләрен тагын бер кат искә төшерү өчен. Мы сегодня рассказываем пешеходам, что нужно при переходе по зебре нужно снимать наушники. Сначала убедиться, что машины с левой и правой стороны вам уступают. Только тогда можно перейти дорогу. Мы сегодня призываем людей, чтобы они послушали наши советы и чтобы они знали правила дорожного движения. Чаллы үлем белән тамамланган юл транспорт хәрәкәтләре саны буенча алда бара. ЮХИДИ хезмәткәрләре хәбәр иткәнчә, 10 айда гына да 404 юл транспорт хәрәкәте булган. Аларда 16 кеше һәлак булган һәм 489 кеше төрле тән җәрәхәтләре алган. 16 яшькә кадәрге бәлиг булмаганнар катнашында 75 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Аларда 78 бала зыян күргән. Госавтоинспекция города призывает участников дорожного движения не пренебрегать элементарным средством дорожной безопасности, использовать ремни безопасности, детские удерживающие устройства, световозвращающие элементы для пешеходов, садиться за руль только исправного автомобиля, оснащенного в соответствии с погодными условиями, и не допускать нарушения правил дорожного движения, приводящих к дорожно-транспортным происшествиям. Профилактик чара 20 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүгінгі шулар, мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, сәламәт булыгыз. Популярные инфракрасные керамические обогреватели в Набережных Челнах. Московский проспект 128/9. Теплоэлектроцентр. Скидки и доставка на сайте esk16.ru.